Башкортостанда балалар һәм яшьтәр театр коллективтары фестиваленә гаризалар кабул ителә. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Республика халык иҗады үзәге генераль директоры урынбасары Нәфсә Тулыбаева. Һаумыгыз, Нәфсә Булатовна. Һаумыгыз. Нәфсә Булатовна, был фестиваль турында инде күптән ишетә күрә беләбез. Республиканы ул фестивальдә катнашучы коллективтар байтак кына. Быел ничәнчегә үтә әле бу? Біздің бұл фестиваль бұл 7-нче сезонда асты, 7-нче тапкыр үткәрелә һәм ул әлбәттә Рәсәй президентының Волга буе федераль округындагы тулы вәкиллеге хуҗаһы битен дитәкле Игорь Комаров тәкъдиме буенча үткәрелә һәм бұл проекттар шу җәмәгать оешмалары өчен уйланылган проекттар бит инде. Шуларның арасында иң күп кеше катнашучы яки иң күп балалар һәм үсмерләр ялеп ителгән проектларның бере ул ошо театрдар фестивале. Һәм ул елдан-ел үзенең киңәя бара бит инде, географиясында киңәйтә бара һәм монда катнашырга, оның турында белергә теләгән балалар һәм үсмерләр дә күбәя бара. Бұл демәк проекттың бик кирәклелеге һәм оның кызык булуы хакында һөйләй. Айрысы балаларның үзләре өчен шулай бит. Үткән елда искә төшерәгәле 2 еллыкка арналган ине ул. 6-нчы сезон сынапта ул илебездә булган шул дөйм вакыйгалар, мөһим вакыйгаларга бәйле бара бит инде ул елда шулай игълан ителә. Рәсәйдә һәм Башкортстан Республикаһында мәсәлән нинди ел игълан итүенә карап, шул теманы хайларга тырышабыз. Әмма Рәсәйдән килгән был бит инде шул Волга буе федераль округында булган фестиваль буларак, оннан безгә темалар тәкъдим ителә һәм әлбәттә үткән ел бөтәбезендә бөек еңүнең 2 еллыгына арналды һәм бында тәкъдим ителгән спектакльләр улар бик күп булды. Бездә 170-тән ашу спектакльдә каранык, тәкъдим ителгән менә Башкортстанда эшләп килгән театрдар мәсәлән бит. Уларның араларыннан иң-иңдәрен хайлап алабыз. Әмма балаларның да, үсмерләрнең дә, уларга менән эшләгән режиссерлар һәм ошо театрларның җитәкчеләренең дә бик мөһим темаларга куркмаенча тотынуы мактауга лаек. Аңлау кирәк бит әле балалар. Һәм балалар уны бик yerine yetkirib уйный. Бигрәк тә яшьтәр, балалар уйнаһа, ул сынапта күңелгә үтеп инә. Безнең менә олыларны бит инде тыңлайһың, улар үткән ничектер ул икенчерәк кабул ителә. Ә бында балалар авызыннан, теге сабыйлар авызыннан сыккан ошо мөһим һүзләр, улар сынапта әһәмиятле һәм ул бик кирәкле, вакытында әйтелеп калган һүзнең иң кирәклеһе дип кабул ителә. Бу ихласлык шулай бит балалар. Ихласлык, сынапта ихлас, чөнки балалар алдай белмәй, улар тормышта ничек сәхнәләләр шулай. Һәм бына уларның сәхнәгә сыгып, үзләрен шундай актер итеп тоеп, һәм ошо зур агайлары, апайлары, язучылар язган, драматурглар язган әсәрләрне халыкка yetkергә тырышулары миңа калһа был безнең өчен бик мөһим. Чөнки без беренчедән үзебезгә яңа актерлар буыны тәрбияләйбез дип тә әйтә алар инек. Чөнки улар артабан үзләрен хатта театр өлкәһендә күрәләр. Үзләрен режиссер буларак, хатта менә без грим ничек эш халына икәнен дә күрһәтәбез бит инде балалар белән һөйләшкәндә, асрашканда. Уларга хатта шул да охшай. Костюмдар тегү, әлбәттә реквизиттар әзерләү, менә уларга бөтәһе лә кызык. Чөнки бала саф, яшьтәр саф һәм менә улар шул үзләренең мөмкинчелекләрен ханап карыйлар. Ханап карыйлар да артабан театр юлына баскандарлар. Зур сәнгать дөньяһы белән таныштырып үтергән. Чөнки менә әле безнең Өфе балалар филармониясында эшләп килгән волшебная рампа коллективы бар бит инде. Уларның берничә студенты бар. Улар Мәскәүдә, Петербургта укып эшләп тә йөриләр. Менә был инде Лилия Нуретдиновнаның үзенең шәхсән өлеше һәм миңа калһа аны шул театрга булган һөюҙе алып баруы, гомумән сәнгатькә булган һөюҙе тәрбияләй алуы турында һөйләй. Балаларның барыһы ла бәлки актерда булып бетмәс. Шулай бит бу театрда катнашкан. Ундай максат куелмай. Әлбәттә был Волга буенда барган ошо театраль фестиваль ул үзенчәлекле һәм кызыклы, чөнки 14 субъект бит инде 14 республика һәм өлкәләрдән театрдары үзара ярыша. Ул бик кызык һәм ошо бәләкәй генә балалардан алып үсмерләргә тиклемге театрдарды ошо төбәктәрдә эшләп килгән жюрила катнашучылар баһалай бит инде. Уларның арасында укытучы педагогтар да бар, шул ук театр режиссерлары бар, актердар да бар. Менә улар менән һәрбер менән очрашу бер үзенчәлекле сара булып кала. Якты сара булып кала бит инде баланың күңелендә һәм бына әгәр дә без әйтәбез икән, авыл театрында уйнап йөргән балалар өчен зур исемдәргә лайык булган режиссер яки зур сәхнәләрдә шаулаткан спектакльләр куйган режиссер агай-апайлары улар өчен менә инде көтелмәгән, шундай хатта көтүп алынган яңалык һәм уларга охшарга тырыша. Уларны артабан барып карарга теләй. Менә был уларны әлбәттә тәрбия ягыннан да безнең өчен бик кирәкле әйбер бит инде. Балаларны мәдәнилек тәрбияләш. Без әйтәбез бит, безнең менә алып караһак,
кешенең интеллектын мәгариф һәм мәдәният тәрбияләй. Чөнки әгәр дә без кулдан ыскындырабыз икән балаларны, артабан аларны тотып алу бик авырга туры килә. Уны укытучылар һәр вакытта була. Ондай сыныпта бушлыкка килеп торырга төрле юллар бар бит инде бүгенге көндә һәм алар асык. Менә мөмкинчелектән файдаланып, без әгәр дә театрга балаларны ялып итәбез икән, миңа калһа буның өчен бик куанырга кирәк һәм ошо Волга буе төбәкләренең барыһында да ошо эш баруы һәм без ярышып эшләүбез ул бер үзенчәлекле күренеш. Буны әйттегез, үткән елда 170-тән ашу коллективты караныгыз дигән. Бunda берничә төбәк, һәр берһендә шул тиклем коллективтар була икән, бу ни тиклем конкуренция? Беренчедән шулай һәм ул бит әле төбәктәр арасында да ярыш. Һәрбер менә милли республикалар, шул удмурттар, марыйдар, татарлар, башкортлар, мордва, менә һәрберебез үзенең телендә уйнай, мәсәлән, уныла карайбыз һәм бер юлы без халыкка телебезнең матурлыгын да җиткерәбез, сәнгатебезнең матурлыгын җиткерәбез һәм менә бу төбәктәр арасындагы ярышка әйләнеп китәләр. Ул бик кызык. Чөнки беләгез, нинди бер үзенчәлеге бар. Хайлап алгандан һуң региональ төбәк үтә бит инде этап үтә. Хайлап алгандан һуң артабан улар шул федераль округка сыгалар ярышка бит инде. Мәсәлән, Башкортстандан 2 коллектив сыга. Башка төбәкләрдән да шулай. Һәм безнең жюри составында баһалама составы үзебезнең коллективтарда баһалай алмай. Улар башкаларга, Оренбурга яки Киров өлкәсенә тавыш бирә ала, әмма Башкортстан өчен тавыш бирә алмай. Буныһыла безгә зур баһа, чөнки ситтән карап, ситтән күргән менә театр әһелләре, режиссерлар, шул укытучылар бит инде, улар безнең балаларның, безнең яшьләрнең уйнаганын баһалай. Менә бында инде ысынлап та теге ситтән караш ул бит инде икенче була бөтенләй. Без үзебезнекеләрне бәлки ниндидер яллау, бәлки курсалау ягыннан бәлки бер ай бал өстәп җибәрбез. Менә бу җәһәттән бөтәһелә дөрес һәм ни була инде анык, күз алдында асылып, объектив һәм бу күз алдында бара. Күз алдында ул, чөнки без онлайн тавыш бирүдә катнашабыз, театрда шунда утыра, шунда ук жюрилар баһаһында карап барабыз. Менә бу бик кызыклы. Нәрсә Булатовна, буна республикала беренче ел рәттән инде мәктәп театр коллективларына зур игътибар бирелә. Бул турала инде ошо театр фестиваленең дә еңүчеләре дәлил булып тора. Шулай да һәр вакыт ул балалар һәм яшьтәр театр коллективлары мәктәптә барлыкка киләме ул? Безнең менә хәзер шундай бу бер яктан дөйемләштерү яки безне бердәмләштерү хатта сарахла булып тора. Безнең Башкортстанда әлбәттә менә Мәдәният министрлыгы, республика халык иҗады үзәге ягыннан урындарда эшләгән, районнарда, калаларда эшләгән театр берекмәләре яки оешмалары, хатта ярдәм менән профессиональ театрдар ярдәме, әмма бу мәдәният тирәһендә эшләгән, тупланган коллективлар. Безнең школьный театры дигән аерым махсус программа бар. Аерым махсус программа Россия Федерациясында. Һәм ул программа әлбәттә бөтә төбәкләрдә дә эшләй. Менә бу җәһәттән безнең бүген 1300-дән артык балалар мәктәпләрдәге мәктәп театрдары бар. Унан башка мин тагыла әйтерне менә дөйемләштереп яки берләштереп торысы балалар баксаларында ла хатта менә бәләкәс кенә ниндидер түңәрәктәр бар, бала театрга алыктырган түңәрәктәр. Ул фольклор түңәрәге була. Мәсәлән, фольклор театр түңәрәге була бит инде. Менә уларда әгәр дә ниндидер теге күренешләрне күрсәтәләр икән, ул да театр дип баһалана ала. Шуңа күрә балаларны ниндидер рольдәр уйнауга баласактан өйрәтәләр. Шуңа без театр, мәктәп театрдары, Мәдәният министрлыгы яки клубтар тирәһендәге театрдар һәм улардан башка хәзер безнең тагыла үзаллы театрдар да бар. Менә без буларның барыһын да берләштерәбез дә, барыһы ошо театр фестивалендә бердәй катнаша ала һәм катнашалар. Иң кызыгы катнашалар һәм урындар яулайлар, килеп ошо фестивальләрнең уртаһында кайнап, бер булып йөреп кайталар инде. Бұл фестивальдің еңүчеләре безнең студияда булгандары бар һәм үзләренең тәэсиратлары менән уртаклашалар, ысынлап та туган телләрендә сыгыш яһаусы берничә театрда кайда күрергә мөмкин әлбәттә ошо балалар фестивалендә. Тагыла бына быелгы ниндидер талаптар турында әйтә алабызмы? Үткән ел әгәр дә бөек еңүнең 2 еллыгына арналган спектакльләр кабул ителгән икән, быел ниндидер талаптар куйыламы темалар буенча? Билдәлелек бармы әле? Менә әлбәттә без ниндидер шулай зур даталарга, зур юбилейларга бәйле әлбәттә без яңалыктар көтәбез, әмма ондагы төп тема балалар һәм үсмерләрне бүгенге көндә борсыган темалар. Яки уларның укытучыларын, мәктәбендәге тормышмы, яки менә яшәештәге ниндидер каршылыктармы, яшьтәр, балалар нимә аша үтә. Менә ошо темалар һәр вакыт көнүзәк булып кала, чөнки
Без былай гына театрга йып кына уларның күңел ачу сараһы гына түгел бит инде ул тәрбияви сара. Шуңа күрә балаларның авызыннан ишеткән ошы проблемалар дип әйтәйек микән, яки вакытлыса ниндәйдер бар икән ошонда каршылыктар, без уларны белергә тиешбез, өйрәнергә тиеш, һәм ул балалар авызыннан яңраһа тагыла икенсерәк һәм көчлерәк дип әйтер инем. Шуңа күрә быелгы елдагы әлбиттә без менә иң төп темалар әлбиттә ул безнең хәзерге заман яугирләре. Дөньяла барган ошы ниндәйдер безгә каршы барган эштәргә каршы тору, балаларны дөрес итеп тәрбияләү, патриотизм темасы ул әлбиттә төп темаларның бере булып каласак, һәм без менә махсус хәрби операцияларда катнашкан гаиләләрне курсауга алабыз. Унда катнашкан атайларның, әсәйләрнең балалары ошо театрларда уйнарга тиеш. Хатта унан йөреп кайткан агайлары, апайлары ошонда катнашып, ниндәйдер без ошо яктан да эште алып барабыз бергәләп, һәм без уның өчен әлбиттә зур рәхмәтлебез. Чөнки безнең балаларның яки үсмерләрнең теләгенә берәү дә каршы килмәй. Ул әлбиттә гранттар языла. Менә без Аксалата ярдәм ягында карайбыз бит инде. Мәдәният министрлыгы, мәсәлән, ошо Волга буендагы театр фестивален үткәрү өчен республика бюджетыннан аксалар карай. Уны халына һәм без әлбиттә ошо аксаларны файдаланып, балаларны ниндәйдер ибәрә алабыз яңалыктарга, һәм улар ошо еңүче булып алалар бит инде. Үзләренең ниндәйдер театрына ниндәйдер файда булһын дип. Ул әлбиттә күп спектакль сыгарулар әлбиттә улар шуның өчен куллана, һәм bundan башка безнең тагыла ошо матур театр фестивалебезнең афишаларын һәм плакаттарын эшләү буенча хүрәт төшерү яки рәссамдар конкурслары бар арасында. Бuna тагыла бер юнәлеш. Тагыла бер юнәлеш. Тагыла бер унда ла катнаша алалар, үзләренең теләкләрен индерәләр, һәм безнең балалар бик теләп катнаша. Мәсәлән, Ханлы сәнгать мәктәпләрендә белем алган укучылар тагыла мәктәп театрдары шул тиклем матур итеп хүрәттәр төшеп җибәрәләр. Менә искитмәле инде уйлаһаң. Тагыла бер безнең Башкортстан катнашучыларның тәкъдиме булган иде. Осрашу менә ошо театр фестивален тамамлаган сакта безнең тәкъдим булды безнең Башкортстандан. Нишләп әле без кинолар төшермәйбез? Балаларның яки үсмерләрнең үзләренең режиссер буларак эшләгән эшләре бар бит дип. Һәм менә безнең Башкортстанда Өс таган дигән ошо бәләкәй генә кино фестивале башланды. Был да безнең ошо театраль фестивальдән исендә бара инде. Менә безнең хатта Өс юнәлеш булып китте хәзер. Чөнки талантлар күп. Бұл кинофестивальда Волга-Бой федераль округының ижади коллективтары катнаша алат. Юк, улар онда катнаша алмай әлегә Башкортстандагылар. Республикалы, әмма ул да ошо театраль фестиваль исендә бара инде. Һәм без бүгенге көнгә уны тамамланык. Менә 10 октябрьдә алла бирһә, еңүчеләрнең исемнәрен игълан итәсәк, беләсезме, без үткән ел тәүге тапкыр үткәреп каранык, 37 эш килде. 37 балалар эше тәүге елында ук. Чөнки балалар кайдалар студияларда һәм онда Өфө генә түгел, Башкортстанның райондары, калалары катнаша. Мәсәлән, Бөрьян районы, Белорет районы, Учалы районы һәм башкалар. Сит өлкәләрдән дә безнең ошо фестивальдә катнашучылар булды. Ишетеп белүчеләр бар. Киләләр Санкт-Петербургта, мәсәлән, ошо хәрби операциягә, махсус хәрби операциягә багышланган темага бик дөрес һәм бик җитди төшерелгән фильм килде инде. Менә ошондай фильмнарны без хәзер мәктәп балаларына тәкъдим итәбез, без уларны күрһәтәбез һәм менә мәктәпкә, нинди генә мәктәпкә алып бармаyak, ошонда яки үзебезгә сакырабыз инде, үзебезгә сакырып та күрһәткәнебез бар. Балалар битараф калмый, чөнки бу кинофильмдән ул 10 минутлык булырга мөмкин, 15 ярты сәгатьлек булырга мөмкин, 50 минутлык булырга мөмкин. Уларның режиссерлары балалар һәм уйнаучылары ла, актерлары ла балалар. Балалар белән балалар телендә һөйләшә. Шулай бит. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгезгә һәм әлбиттә безнең ижади коллективтарга уңышлар теләйбез бу фестивальдә. Быел да еңеп сыккандар алар. Быел да еңүгә лаек булгандар дигән теләктә. Рәхмәт әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Республика халык иҗады үзәге генераль директоры урынбасары Нәфисә Гылбаева белән балалар һәм яшьләр театры коллективтары фестивале турында сөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.